Луиза Рахимет тапшырыбызны башлап җибәрик. Атна ахырына якынлаша, бәйрәм якыная, бу һичшиксез кәйфләрне күтәрүче сәбәп. Исәнмесез? Сауларбыз, хөрмәтләребез, хәерле көн һәр барчагызга да. Манзара тапшырдың иҗат төркеме алып барышлары Луиза Закиров белән Алмаз Гараев сезне сәламләүләренә бик шат. Кунакларыбыз белән дә танышыйк. Алар арасында табиб-травматолог Рәмзия Сәмигуллина, Флорист Нәргизә Әхмәдуллина, психолог Султания Гатауллина, Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шаймуллина. Җәдид фесташен татар атмосферасы тудырылган. Монда килгән бер кеше дә битараф калмаячак. 57-нче күренеш, беренче кадр, беренче дубль. Киттек. Иң бюджет вариант Санкт-Петербургтан Финляндияга автобуспен барып кайтырга, Казандан Чехияга, Җитәкчегә. Бүген якыннарыгызны бүләк белән сөендерергә онытмагыз. Каян килеп бүләк дип аптырарга мөмкин кайберәүләр. 31 җитмәгән, туган көннәрдә юк ахыры, профессиональ бәйрәмнәрдә бу көнгә туры килми. Бүләк тапшырыр өчен көннәр табыла борчылма. Бүген мисал өчен бүләкләр көне. Көндә бәйрәм, көндә той, көндә бүләк, көндә башта 100 уй. 100 уй булгач, безнең белән дә уртаклашырсың. Әлбәттә. Без аларны һәр бәйрәмгә китәбез, үзебез дә ясыйбыз, бүләк итәбез. Әйе, сүзебез бүләкләр хакында. Календарда аларга багышланган көндә бар икән әле. Бүләкләр көне безгә Англиядән килгән. Бөек Британияда Раштуа бәйрәменнән соң икенче көнгә калган ризык тәмтемнарны тартмаларга салып, мохтаҗларга бүләк итеп ләшкәннәр. Икенче бер чыганакларга күз салсак, Раштуа бәйрәменнән соң калган буш бүләк тартмалары өйгә тарала. 26 декабрь календарда тартма көне, соңыннан бүләкләр көне булып китә. Әлеге бәйрәмнең тулы тәрҗемәсе. 26 декабрьдә эшмәкәрләр дә үзләренең эшчеләренә Раштуа бүләкләр ясаган. Кайберәүләр бүләкләр бәйрәме шуңа нигезләнеп тарихка кереп калган дип уйлый. Күп кенә илләрдә, халыкларда бу бәйрәм ничек барлыкка килде икән дигән сорау уйга да кереп калмый. Алар бары тик бу көнне якыннарына, дусларына, хәтта таныш булмаган кешеләргә дә бүләк ясыйлар. Һәм бу көнне ял итәләр. Россиядә исә ял итмәсәләр дә бүләкләр ясыйлар. Хәзер аларның нинди генә төре юк. Иң мөһиме, син аны ничек бүләк итәсең. Гап-гади әйберне дә кызыклы, матур итеп тапшырырга була бит. Шуны истә тотсак иде. Бүләк бирү өчен ниндидер бәйрәм дә, көн дә кирәкми. Сезнең бер елмаюыгыз, татлы сүзегез дә кемгәдер зур бүләк булырга мөмкин. Тапшырыбызны дәвам итик. Быел яңа татар бистәсенә 270 ел. Атаклы мех фабрикасы музее бистәнең мәчетләре, сәнәгать зоналары яшьләрдә кызыксыну уятты һәм бер урында җыйганаларны. Сүз Җәдид фест турында бара, яңа татар бистәсе белән танышу, күргәзмә, перформанслар, лекториялар белән бергә үрелеп барды. Бу чарага барганнар яңа елга бүләкләр алуны да тиз арада хәл итте, чөнки биредә үз куллары белән ясалган милли әйберләр ярминкәсе дә эшләде. Күңел аеруча яңалыкка омтылган көндә Җәдид фестка килеп эләктем. Берничә минутка гына кирип чыгам дигән уй белән кергән килеш 3 сәгатемне шунда уздыруымны сизми дә калганмын. Нәрсә ул Җәдид фест һәм ул мине нәрсәсе белән шулай кызыксындырды? Хәзер сөйлим. Җәдид фест казанлылар бик яратып кабул иткән пешән базарының кышкы версиясе. Быел ул инде 5нче тапкыр уза. 6 көн эчендә ярминкәгә килүчеләр экскурсияләргә йөрергә, семинарларда, остаханәләрдә катнашырга, акустик концерт тыңларга, яңа елга шәп бүләкләр җыярга өлгерде. Бу чараны Татар конгрессы оештыра. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленара Мөслим ул көнне үзе дә монда иде. Быел Җәдид фест фестивале безнең 5нче тапкыр уза. Беренче елны 2016да ясаган идек. Инде ул елы яз көне һәм кыш көне булган иде. Билгеле инде беләсез, шәһәр ишеткәне бар пешән базары фестивале җәй көнендә уза. Һәм без шулай уйлап утыра торгач, кыш көне дә шундый татар мөхитен булдырып, бергә очрашып, ел дәвамында эшләнгән проектларга нәтиҗә ясап, шундыйрак форматта булдырылган проект иде ул. Халык монда иң беренче очракта нигә киләсең?
Әлбәттә, дизайн маркетларда үз куллар белән эшләнгән матурлыклар тәмтемнар артыннан. Хәзер мин сезгә Җәдид фестның иң кызыклы тукталышларыннан торган үземнең топ 3 исемлегемне тәкъдим итәчәкмен. Киттек. Үзем кыз булганлыккамы иң беренче урынга тюрбаннарны куям. Эш аларның миңа бик килешүләрендә генә түгел. Шушы дизайн маркетта мине тюрбаннарны матур итеп бәйләргә өйрәттеләр. Карагыз, алар гүзәл затларны ничек бизи икән. Минем исемем Гөлнар. Мин монда Милли чәчәкләр студиясын тәкъдим итәм. Без монда әзерләнеп килдек. Яңа ел композицияләре бар, монда котлау хатлары һәм менә мондый матур тартмалар. Икенче урынга кулдан тегелгән курчаклар маркетын куясым килә. Алар яныннан берәү дә туктамыйча китә алмады. Мин үзем дә бик озак гаҗәпләнеп карап тордым. Хәзерге балалар менә шундый уенчыклар белән уйнаса, ничек күркәм булыр иде. Өченче урында мин бик озак сокланып карап торган бизәнү әйберләре. Татар символикасы төшерелгән алкалар, йөзекләр, беләзекләр, муенсалар барысы да күз явын алырлык. Минем кебек зәвыклы кул эшләнмәләрен яратучы кешеләр моннан бик озак китә алмагандыр. Мин Сочидан һәм мин Җәдид фестка килдем бизәнү әйберләре белән. Алар көмештән һәм төрле материалдан ясалган. Җәдид фестның тагын бер зур уңай ягы. Монда балалар өчен дә кызыклы мәйданчыклар бар. Шуларның берсе акыллым өстәханәсе махсус алар өчен оештырылган. Монда балалар үзләре уенчыклар ясап, аларны буяп, әти-әниләренә яңаелган менә дигән бүләкләр әзерләде. Минем исемем Мәрьям. Мин әни белән килдем мастер-класс уздырырга. Нәрсә ясыйсың, Мәрьям? Печеньечкалар. Җәдид фестта чын татар атмосферасы тудырылган. Монда килгән бер кеше дә битараф калмаячак. Әле бит тиздән яңа елда килеп җитә. Сез Кыш бабайга хат яздыгызмы? Язмасагыз, тизрәк ашыгыгыз. Иң изге теләкләрегез чынга ашсын. Барыгызны да яңа еллар белән котлыйсы килә. Яңа еллар, яңа шатлыклар, яңа бәхетләр алып килсен. Шулаймы, бабай? Әйе, сәламәтлек, тауфиклык. Менә нәрсә минең әби миңа бабайга әйтә, мин шуны сезгә дә телим. Күп акча, кызлар, малайлар, бәхетле булыгыз. Татарстан Яңа гасыр каналы да тамашачылар өчен бүләк әзерләде. 31 көн эшләми. Безнең бүләк ул әлбәттә иҗат җимеше. Мәхәббәт хакына фильмын сез бик тиздән күрә алачаксыз. Әлегә ул бүләкнең матур тышын тәкъдим итәбез. 57-нче күренеш, 1-нче кадр, 1-нче дубль. Киттек. Мәхәббәт хакына. Яңа гасыр каналында Яңа ел бәйрәмнәреннән соң тәкъдим ителәчәк фильмның исеме шундый. Ул Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча төшерелә. Музыкасын композитор Зөлфәт Вәлиуллин иҗат итә. Режиссеры Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Нурания Җамали. Темасына килгәндә, мәхәббәт темасы, рәсмә менә яшьләр әз генә юк нәрсәне дә зурайтып, бер-берсен кичерә алмыйча зур ялгышлыклар эшлиләр. Менә шул ялгышлыклар булмасын дип төшерелгән фильм бу. Бераз гына үрнәк алып шулардан үзләренә гыйбрәт алып, шул ялгышлыкларны кабатламасыннар дип. Актерларның кайберләре тамашачыга театр, телевидение аркылы таныш булса, кайберләре өчен фильмда катнашу беренче тәҗрибә. Төп рольләрнең берсе медицина университетының 3нче курс студенты Әдилә Нәбиуллина башкара. Бер халәттән икенче халәткә чыгарга авыр булды миңа. Чөнки син бер халәткә генә үзеңә настрой бирәсең, аннан соң икенчегә күчергә әллә ничек күчә алмыйсың, шул халәттә каласың.
Әміне Фәннур Фатыховның клипларда төшкәне булган. Ул да хисләрне дөрес бирә алдыммы, тамашачы ничек кабул итер микән дип борчыла. Якыннар ничек кабул итәчәген сериал чыкканнан соң беләчәкбез инде. Кемләндер бәлки әрләшергә туры килер, кемнәрдер җылы кабул итәр. Фильмны ноябрь башында төшерә башлаганнар. Эшләре инде төгәлләнгән дә булыр иде, тик табигатьнең режиссерга буйсынмавы комачаулый. Кызганыч шул. Кар юк, менә яңа ел фильмын карсыз төшерү бит инде күңелле хәл түгел. Барыбызның о кар епшик кар булганы, явып торганы күрәсе килә. Ябалак кар яуганны күрәсе килә бит инде әйме. Шуңа күрә менә белмим, көтәбез инде кар яуганны. Кастинг ясалган, актерлар бар, төшерү урыннары билгеләнгән, фильм өчен кирәк-яраклар табылган, эшләр гөрләп бара. Әмма кайбер кешеләр ярдәм итмәсә, буларның берсе дә булмас иде. Фильм төшерү кебек җаваплы эштә продюсерларның булуы зур роль уйный. Нурания Җамали, эшмәкәрләр Робила Шайдуллина һәм Миләүшә Сәләхетдиновларга бик рәхмәтле. Бу миңа беренчедән менә моны бөтен халык, бөтен илдәге генә түгел, дөньядагы безнең халкыбыз карый. Мин шуннан менә шушы ул халыкка миндә әз генә булса да, минем дә бит өлешем керә дип шуңа мин сөенеп яшим. Геройлар мәхәббәт хакына нәрсә эшләргә әзер. Фильмны без Иске Яңа елда Яңа гасыр каналында күрә алачакбыз. Яхшы бүләк бар, начары бар, ә бар китап. Ләкин ул китапны да матур итеп төреп, бүләк итә белергә кирәк. Һәм без кунагыбыз Нәргизә Рәхмәтуллина белән моны бергәләп эшләрбез. Нәргизә, сау булсыз, хош килдегез. Сәмсез. Рәхмәт. Сез флорист һәм шулай бүләкләрне матур итеп тәкъдим итә белүче кеше дә. Сез моңа озак өйрәндегезме? Юк, аны бер тапкыр Эшләп карасаң, өйрәнәсең. Без ясы сөйләшә алабыз, Ел килеп торучы кәгазь кирәк. Менә синеңчә алмаз, китап ул яхшы бүләкме бүгенге көндә? Әлбәттә. Әле ул кыйммәтле, яхшы тышлы, эре шрифтлы, матур рәсемле булса, бигрәк тә дип уйлыйм. Һәм дә безгә кашык кирәк булачак, 2 яклы скотч. Кирәкле размер кисеп алгач, без инде эшебезне башлыйбыз. Ә менә гомумән бүләкләрне шундый итеп, булай да инде китап ул миңа калса затлы бүләк. Менә ул бүләкне, затлы бүләкне тагын индер шундый шуар кагазгә белми, içində нәрсә икән. Шуар кагазгә туру. Ошо кызык бит аның. Кирәк микән? Менә сез ничек уйлыйсыз? Минем өчен яңа елга әлбәттә кирәк. Чөнки ул үзенә бер ачу бүләк, үзенә бер серле мизгел, күңелле мизгелеме? Мәсәлән, яңа елга дигәндә шундук башка килде. iPhone-ны төрмичә бүләк итсәң дә шары икшәйме, шадрый? iPhone-ны бик тә еш безгә киләләр салонга төрергә. Тагын инде бүләкләр ясыйлар. Төрле бүләкләр, Ролтоннан башлап, төрле iPhone-ларга хәтле. Иң креатив бүләкне исегезгә төшерә аласызмы? Шулдыр инде Ролтондыр. Ролтондыр ул, иң кызыклы. Бик еш кабатлыйбыз бу сүзне. Бу реклама түгел. Реклама түгел. Андый кеше берәү генә булгандыр, әйме? Берәү. Студентлар иделәр алар. Студентлар өчен әйе туры килә инде. Иң мөһиме бит бүләк түгел, ә игътибар. 50 ел бергә гомер итәсең, һәм сиңа кадерле бу сига анда ашып карыйсың. Су токмашны аннар ашатасың елы буе. Син ашатырсың да. Менә бу эш бик күп сабырлык таләп итәдер инде. Сабырлык, төгәллек. Син эшли алмыйсың ул Килеп чыкмаганда нервы чыккан вакытларда буладыр. Юк, аны бер тапкыр өйрәнсәң, икенче тапкыр тиз эшләнелә ул. Тагын менә иң шундый зур бүләкләр дип әйтгәндә, иң шундый ире, иң зур бүләк нәрсә иде? Уенчыклар, балаларга уенчыклар күп алып киләләр, пылесос, шундый бытовая техникада алып килгәннәре бар. Аны да хәтта төрәләр. Машинаны төрә. Машинаны төрмичә дә бүләк итсәләр,
Шарıyım. Бегі шарыйды. Кір машинасы турында сіз бар мыйдыр бит? Әлбәттә, ойыншық машина турында сүз бар. Алмаз, сені тағын бөлек темасында нәрсе Сүзім қызықсындыра? бітті, қарап үйреніп тұрам. Ақша тоқмас үшін өзім үйренем де қар бөлекні түріп тапшырады. Әйе, мына шыннан да келелер демек түрелер. Өзіңде түрі аласың ішінде, неге келелер? Әлбәтті. Мұнда бірінде қиынлығы жоқ. Түрлі қағазға һәм түрлі декорлар белән түрергә була. Демек, біздің мұнда ярдәмгә миләш, кипкән әфлисон һәм ағаштан индер әле түрлі фигураларда ярдәмгә Корица күрәминендә. Корица, шыбытаклары. Иликс деген җимешләр бу. Бу миләш түгелме? Миләш түгел. Бәлки ниндидер теләкләр белән киләләрдер. Менә безгә бу тематикада төрергә кирәк, я булмаса анда кысыга менә шундый чәчәкләр, ышый. Менә бу кагазыгыз ошамый икән. Әйе. Менә шундый теләкләр җиткерәләрме? Әйе, крафт кагазын бик күп ярата кеше. Ул ниндәй кагаз була? Картон төстә. Хатын-кызлар инде егетләренә шул крафтта зәңгәр төсле, күк төсле. Менә хатын-кызлар дидегез. Күбрәк бүләкләрне төрергә кемнәр килә? Хатын-кызлармы, ир-атлармы? Ир-атлар. Юк. Хатын-кызлар. Булмады. Равный процент йөридем. Шулаймы ни? Күбрәк яшьләрме, ул яшьтәге кешеләрме? Яшьләр. Студентлардыр инде миңа калса, романтика вакыты, бүләк. Кешеләр күбрәк Хәзер нәрсә белән бизибез? Хәзер инде безнең шундай лента бар. Как раз төскә килеп тора торган. Һәм бренди декор алырбыз. Допустим, шундай алин. Булан, мөгезле булан. Сіз бүләк түргән арада biz аны дөрес итеп тапшырырга өйрәнек. Аннан соң студиябызда нәрсә килеп чыкканын күрербез. Кемдер бүләкне алырга, кемдер исә үзе бүләк итәргә ярата. Ничек кенә булмасын, ул ике якның да күңеленә хуш килергә тиеш. Гаҗәпләндерсә дә бары тик яхшы яктан гына гаҗәпләндерсен. Әмма бүләкне сайлый белү генә аз, аны бирә белергә дә кирәк. Бүген шул хакта сөйләшербез. Тыштан ялтырый, эчтән калтырый. Бу нәрсә? Әлеге сорауга җавапны бүләк дип атарга булыр иде. Нинди генә эчтәлекле бүләк булмасын, аны матур итеп төрергә атмагыз. Беренчедән бу бәйрәм кәефе өсти, икенчедән интрига тудыра. Аны тизрәк ачып карыйсыз килә. Шулай бит? Әмма шамакысын онытмагыз. Сез бүләкне кайсы кул белән тапшырырга кирәклеген беләсезме? Менә шул мин дә бу хакта уйланмый идем. Әмма этикет кагыйдәсе буенча бүләкне сул кул белән тапшырырга кирәк, оң кул белән дустыгызның кулын кысарга мөмкин. Бүләкне алырга яратасыз икән, аны кабул да итә белегез. Нинди генә хисләр тудырса да, хәтта ошамаса да, елмаеп рәхмәт әйтеп алыгыз. Рәхмәт. Бүләк иткәндә кемгә нәрсә һәм ни өчен бүләк итүегезне истә тотыгыз. Мәсәлән, ир-атларга тәм-томнар, конфет, печенье, шәйберләр бүләк итү килешеп бетмәс. Хатын-кызларга исә спиртлы эчемлекләр, төрле көнкүреш кирәк-яраклары бүләк итү урынсыз булыр. Бүләкне биргәндә котлау сүзләре, теләкләр, һич югы җылы сүз әйтергә кирәк. Ә менә бүләкне сайлаганда килеп туган авырлыклар һәм аның бәясен искә алу кирәкмәс. Bütün künün uzu sana бүләк эзләп. Бер журналист алмадым. Бик кыйммәтле түгел, шулай да кирәкле әйбер. Мә? Там бурышка үттем. Матурым туган көне белән сине. Менә озак уйлап тордым да мин сиңа китап бүләк итәргә булдым. Үземә дә бик ошый инде, әмма бу сиңа файдалырак булачак.
Бүләкне ничек тапшырырга кирәк икән өйрәндек. Безнең инде Нәргизәдә түре бетерде. Мөмкинме, Нәргизә? Димәк, инде сюжет карагач аңладым. Сул кул белән бирәсең, уң кул белән кысасың кулны, сул кул белән аласың диде бит. Шуны якынлаш килүче яңа ел белән син. Ләкин бу синеке түгел, бу Нәргизәнеке. Без аны килеп үзенә кайтарабыз, борчылмагыз. Нәргизә кунакка килеп безне инде бүләк төргә өйрәткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Якынлашып килүче яңа ел белән сезне. Сезне дә. Иң гламур, иң үзенчәлекле, иң сәер, иң зур, иң кечкенә, иң йомшак, иң каты, иң энәле, энәсез, куе, сирәк. Шыршылар тагын нинди булырга мөмкин? Бу сорауларга җавапны Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шаймуллина табарга тырышты. Мизгел эчендә ул дөнья тирәли бөтен шыршыларга күзәтү ясаячак. Шыршы, без сине сагынып көттек ел буе. Син тагын да матуррак бизәргәнсең бу елы. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Яңа елга саналган көннәр калып бара. Ә без һаман җыршы бизәмәгәнбез икән. Ботакларына берничә шар, гирлянда элеп куйсаң, бәйрәм рухы сизелә башлый. Дөньяның иң күпше чыршылары исемлегендә беренчелекне Франция гүзәлкәе алган. Ул бәйрәм агачлары арасында иң гламуры буларак санала. Аны Парижның бер зур сәүдә үзәгендә Рашту алдыннан күреп була. Һәр уенчыгы, һәр бизәге трендларга туры китерелеп сайланылган. Эксклюзив махсус шушы чыршы өчен ясалган. Бу агач зауыклы туташ кебек. Һәр бәйрәмгә яңача ки. Дөньядагы иң бийек чыршыны моннан берничә ел элек Мексикада бизеләр. Аның озынлыгы 110 метр 35 сантиметр. Әлеге яңа ел символын әзерләгәндә бер агач та зыян күрми. Чыршыны тимер конструкция ярдәмендә торгызалар. Үзенең масштаблары ярдәмендә бу объект Гиннес рекордлар китабына эләгә. Бу исемлектә тагын бер чыршы бар. Ул Рио-де-Жанейро шәһәрендәге Лагоа Родриго де Фрейташ күле уртасында урнаштырылган. Иң зур чыршы буларак санала. Озынлыгы 82 метрга тигез, ясалма лысларын 3 миллионга якын төсле лампочкалар бизи. Игътибар экранга. Гадәти булмаган чыршылар исемлегенә күз салсаң, 2015 елда Австралиянең Мельбурн шәһәрендә бизелгәнен искә алмыйча булмас. Биредә бәйрәм агачын лего детальләреннән җыялар. Барлыгы 1,5 миллион материал кулланыла. Бер айдан артык вакыт сарыф ителә. Нәтиҗәсе гаҗәеп. Сез моны үз күзләрегез белән күрергә тиеш. Гиннес рекордлар китабына кертелгән тагын бер зур чыршы Һиндстанның Ченганур шәһәрендә. Аны ясау, бизәү өчен агач та, пластик та, тимер дә, кәгазь дә, хәтта лего да кулланылмый. Бу чыршыны кешеләр үзләре хасыл итә. Моның өчен аларга төрле төстәге футболка һәм чираттагы дөнья рекордын яулау теләге кирәк була. Әлеге акциядә 4030 студент катнаша. Игътибар экранга.
Бүгінге менә шулар иде дөньяның төрле почмагыннан кызыклы мәгълүматлар җыеп, сезнең белән яңа күрешергә сүз бирәм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Таудан шу, тимер аякта йөрү, хоккей уйнау, салют аттыру ул кышның һичшиксез иң күңелле мизгелләре. Ләкин сакланганны саклармын дигән. Шул уңайда без бүген кунакханәдә табиб-травматолог Рәмзия Самигуллина Рауил кызы белән әңгәмә корырбыз. Рәмзия Рауиловна, исәнмесез, хуш килдегез. Исәнмесез. Исәнмесез. Шунда кыш көне нәрсәдән сак булырга кирәк? Сезгә менә нинди җәрәхәтләр белән киләләр? Кыш айы үзенең матур карлары, биек таулары белән матур булса да, ул үзенең травмалары белән дәгән бик бай. Ватрушкада шу, шанада шу, конькида шу, төрле тән җәрәхәтләре алырга мөмкин балалар. Сунулар, имгәнүләр, растяжение кебек әйберләр белән дә безгә бик күп мөрәҗәгать итәләр. Менә булар булмасын өчен сездән киңәшләр. Ничек сакланырга, нәрсәгә игътибарлы булырга кирәк? Өйдә утырырга. Юк, өйдә утырырга кирәк түгел, өйдә утырып Саф һавада кирәк бит. Саф һавада кирәк, табигатьнең матурлыгы белән дә хозурлана белергә кирәк. Без травматологлар батутларда сикерүне бик тыябыз, һәм ватрушкада йөрүне бик тыябыз. Чөнки батутта сикереп, ватрушкада балалар шуалар икән, анда компрессионный перелом позвоночника барлыкка килә, бу үзенең артыннан бик күп последствиялар дип әйтегәндә алып килә. Шуңа күрә без ватрушкада шуырга рөхсәт итмибез. Менә иң куркынычлы, иң айнычлы ул инде умыртка сөягенең җәрәхәтләнүе. Аны бит әле аңлап та булмый. Бала менә берәр нәрсә була калса, балаларга килсәк инде. Ул авыртты дип әйтә дә бетте, син аңламаска да мөмкинсең. Менә иң беренче чиратта нәрсәләр эшләргә кирәк? Чөнки әле беренче ярдәм анда инде табибларга барып җиткәнче күпмедер вакыт үтә бит. Компрессионный перелом булганда, бұл последствия травм получается ул үзенең 5-нче ноктасына дигәндә күтенә җыгыла һәм аркасына плашма җыгылырга мөмкин. Бу очракта шиткә калдырырга ярамый, врачка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәм әгәрдәге баланың җыгылган очракта сулышы тукталы бала икән, суларга авыр булып китә икән, баланы утыртырга ярамый. Аны артқы сиденьена машинаны, либо алгы сиденьен артка җибәреп, шул яткырып кирәк. Утыртырга бер очракта да ярамый. Менә һичшиксез анда билгеләнмәгән урыннарда, ватрушкада, шанада шу ул катгый рәвештә тыела бит, димме? Бит бар урыннар махсус шуның өчен ясалган, таулар махсус шуның өчен ясалган. Аларда да менә йөрү куркынычы бармы? Аларда йөрергә рөхсәт бирәбез, ләкин балалар бит алар шук. Бер артлы паровоз ясап шуырга рөхсәт бирмибез. Алар паровоз ясап төшәләр, тау үзләренең алдагы булган агач кисәген, боз кисәген күрмиләр, җыгылалар. Җыгылганнан соң алар дөрес итеп җыгылмыйлар. Һәм ушиб, растяжение, перелом шикелле аяк кулларын сындырып мөрәҗәгать итәләр. Менә шул ушиб растяжениеларга килгәндә без күп очракта аларны үзебезне дәваларга күнеккән. Кемдер салкын куя, кемдер киресенчә җылыта, кемдер төрле майлар, маҗлар сөртә. Менә шул юнәлештә берәр киңәш бирсәгез иде. Ушиб растяжение бер кашандагы җылытырга ярамый. Аяк кулны җылы суга тыгарга ярамый. Ул очракта отек дибез, аяк кул зурая. Зурайырга ярамый, наоборот. Растяжение ушиб булганда ул күпмедер билгеләнгән. Мәсәлән, бала җыгылды, ой авырта дибез. Ул ушиб растяжение булган чакта билгеләнгән вакыттан 10-15 минуттан соң авыру кими. Һәм отек үсмәсен өчен через сөлге аркылы берәр материал аркылы без суык куйра кушабыз 10-15 минутка кадәр. Әгәр дәген авырту кимеми икән, бу очракта врачка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Растяжение ушиб булган очракта дагы алар билгеләнгән дәрәҗәләргә 1-2 степеньнәргә бүленәләр. Бу очракта степеньгә карап без покой назначать итәбез. Дөресрәге гипслап кайтарабыз 10 көнгә. Димәк, андый тартылулар һәм инде авыртулар булганда да җылыта торган майлар, маҗлар сөртергә кирәк түгел. Рөхсәт ителгән урыннарда да инде шамасын белеп йөрү генә кирәктер. Менә шулар белән аңлашыла. Хәзер безнең башлана инде тыдыш, салют аттырулар. Менә
алар нәрсәсе белән без үзебезгә зыян китерергә мөмкинбез? Сәгатьләр алар бик матур итеп аталар, төрле утлар яна, килешәм. Ләкин билгеләнгән урыннарда гына атырга кирәк. Һәм 14 яшьтән югары балаларга гына салют аттырга рөхсәт ителә. Үзенә түгел, менә кабызып җибәргә улылар белән дип әйтәм. Улылардан башка кабызырга ярамый. Карап торучы улы кеше булырга тиеш. Менә салют атканда да җәрәхәтләр алырга мөмкиннәр бит инде. Мөмкин. Алалар да нинди җәрәхәтләр ул? Күзгә киләдер инде күбрәк зыян. Күбесенчә күз җәрәхәтләре барлыкка килә. Шартлау матдәләре күзгә керә. Ул очракта офтальмологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Безнең очракта пешүләр булырга мөмкин, бит, кул пешүләре. Шартлый торган матдә шартламый, яки кабызды да ул җыракка китте. Ул шартламады. Балаларга бит кызык, барып карарга кирәк. Ник шартламады ул? Аны бер очракта да барып карарга кирәк түгел, шартламады икән. Кар атырга даган 15-20 минуттан соң янына барып карарга кирәк. Кар атырга даган исүндерергә кирәк. Яңадан шартлатасың икән, ул үлемгә дә китергә мөмкин. Иң куркынычы да. Шуңа күрә сакланып кына менә бу көннәрне үткәреп җибәрик. Яңа елга теләкләрегез һәм киңәшләрегезне дә җиткерсәгез иде. Һәр баладаган сау сәламәт булсын, имгәнмик, матур итеп яңа елларны каршылыйк, сәламәт булыйк. Амин. Сез үзегез могҗизага ышанасызмы? Ышанам. Бик зур рәхмәт кунакка килгәнегез өчен. Эшегездә, тормышыгызда уңышлар теләп калабыз сезгә. Бездә кунакта табиб-травматолог Рәмзия Самигуллина булды. Кунагыз белән саубуллашып, Тинчурин театрындагы Могҗиза театр студиясе белән танышыйк. Көчле рух һәм ата-ана таянышы. Әлеге шигырьне 13 яшьлек Анель Имамиев әнисе белән бергә яза. Шушы юлларда аның тормышы, киләчәккә максатлары, хыяллары барысы да чагылыш таба. Малай үскәч артист булырга тели. Бүгенге көндә шушы юнәлештә беренче әмма бик мөһим адымнарын ясый. Бу эштә аңа сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен оештырылган Могҗиза театр студиясе ярдәм итә. Бирдә ул алдынгы әзерлек ала һәм һөнәри белемнәр үзләштерә. Сәхнәдә ничек үзеңне каушамыйча әйбәт итеп тотырга, скаргавалкалар да биргәннәр бар, әйбәт сөйләшер өчен. Һәр дәресне без зарядка ясыйбыз. 15 яшьлек Эльза Емикованы биргә театрга мәхәббәте алып килә. Кызның роле зур булмаса да, ул аны тырышып, урынына җиткереп уйный. Мин театрны бик яратам, бик канәгать мин бу театр белән ошый. Могҗиза театр студиясе моннан берничә ел элек оеша. Ул «Во благо вместе» инициатив төркем ярдәме белән берлектә тормышка ашырыла. Әлеге проект сәламәтлекләре шикле булган балаларны социальләштерү, аларның сәләтләрен ачу өчен зур мөмкинлек. Баштарак балалар бер 15 кенә иде килгәннәре. Аннан соң аларның бөтенесе дә гел йөри алмый. Алар то операциягә китәләр, то аларның бүтән эшләре килеп чыга. Без күбесен алырга тырышабыз. Күбесен бөтенесен дә алабыз аларның, ләкин аларны бүлеп эшләтергә кирәк була. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән шөгыльләнү беренче бурыч булып торса, аларны сәхнәдә үзләрен тотарга өйрәтү булса, икенчесе менә бу балаларны татар теленә өйрәтүдәген тора. Тукай шигырьләрендә урыс балалары яхшы иттереп ятлады, сөйләде, башкарды. Бу инде безнең педагогларыбызның дип әйтергә кирәк. Уңышы. Дәресләр атнага бер мәртәбә һәр якшәмбе оештырыла. Укытучылары профессиональ артистлар спектакль өчен биюләрне Салават Хәбибуллин куйса, баш режиссер автор вазифасын Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов башкара. Алар кәйфләре дә китә, аларның хәрәкәтләнү мөмкинлекләре була, сөйләү теле дә аңлашылмый күбесенең. Дауны кызыбыз да бар, ул бөтенләй сөйләшмәй, ул аңа кәйфе китсә аны тыңлатып булмый.
Ну, үзе бик шундай ярата инде, ул килеп сарыла. Һәрберсенә аерым бер мөнәсәбәт, аерым бер игътибар белән эшләнә инде. Әлбәттә, теге гади балаларга караган шикелле аларга нитеп булмый. Менә карап торасың, аларның күзләрендә шуга очкын ялтырап тора, аларның теләк зур һәм алар бер-берсе белән бик яхшы аралашалар. Менә шуңа күрә күңелләребездә шул хәтле сөенеч, ата-аналарның да күңелләрендә сөенеч, балаларныкында йөзләтә сөенеч алар. Могҗиза театр студиясенең эшчәнлеге нәтиҗәле, әлеге проект дәвамлы булсын иде. Сак булыгыз, ишекләр ябыла. Киләсе тукталыш Әткәм-әнкәмнең теле станциясе. Алмаз махсус хата ясады. Нинди хата икәнен филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин бәян итәр. Бу юлы да сүзне метродагы татарча игъланнар турында алып барасы килә. Менә анда безнең күңелне бераз дулкынландырган бер күренеш бара. Әйтик, татарча игълан иткән вакытта булай диләр. Киләсе тукталыш Тукай мәйданы станциясе. Рус дикторы алай итми бит. Ул әйтә: следующая остановка площадь Тукая ди. Әгәр дә ул безнеңчә әйтәсе булса, булай яңгырар иде. Следующая остановка станция Тукая. Күрәсез, янәшә бер үк сүз төрле вариантларда кулланыла, аны инде тавтология дип әйтәбез. Шуңа күрә алга таба безгә бу игъланнарны әйтүне тиешле нормаларга туры китерергә кирәк. Әйтик, киләсе тукталыш Тукай мәйданы, киләсе тукталыш Әмәт тауы, киләсе тукталыш Имәнлек. Менә шулай иткәндә бер нинди артык та булмый, ким дә булмый, дөрес кенә була. Демәк, без үз сөйләмебездә шушындый нәрсәләргә дә игътибарлы булырга тиешбез. Аларны вак күренеш дип исәпләмәскә кирәк. Телебезнең төзеклеге, байлыгы, матурлыгы, аһәңлелеге әнә шундый вак нәрсәләрдән җыела. Елның соңгы атнасының иң актуаль сорауларының берсе яңа елны кая каршы аласы? Башлады инде. Җавап бирәбез. 2020 елны туган илебездә каршы алырга җыенабыз. Сәяхәтләр исә төшләр белән видеоязмада гына булачак. Һәр елны 31 декабрьдә без дуслар белән мунчага йөрибез, күп итеп салат ясыйбыз, чыршы карарга барабыз, президент котлавын көтәбез, курантларның сукканын саныйбыз. Ни өчен? Чөнки булар барысы да яңа ел бәйрәменең аерылгысыз элементлары. Традициясе шундый. Быел әлеге системадан бераз тайпылырга телисез икән, чит илләргә юл алыгыз. Ә юнәлешне дөрес итеп сайларга туризм буенча белгеч Руслан Шәһиев ярдәм итәчәк. Мин ял төшләрне ике төркемгә бүләр идем. Кайберләренә яңа ел рухы кирәк, алар инде Европа илләренә күбесенчә баралар. Икенче төркеме кемгә диңгез кирәк, кемгә кояш кирәк, җылы кирәк. Алар инде Индия, Вьетнам, ләкин Таиланд илләренә баралар. Кемнең акчалары күбрәк, Доминикана һәм Куба илләрен сайлыйлар. Индиягә инде виза ясарга кирәк, кем тизрәк китә, алар Вьетнам белән Таиландка баралар. Анда да 31 январь салют, бәйрәм, пляжда, пальмалар арасында кемдер шулай каршы алырга ярата. Ә калган илләрдә, бөтен Европаны да алсак, декабрь айында бөтен Европада матур, чөнки аларның иң мөһим бәйрәме ул Рождество. И шул Рождество бәйрәменең рухы январь аена кадәр бара инде.
Австрия инде классик яңа ел бәйрәме әкияте кебек бәйрәме кебек чиста пөхтә 12-нче гасырда төзелгән замокларында бик матур. Ул замоклар эчендә ярминкәләр ясыйлар, базарлар ясыйлар, фейерверк салютларның бик кызык, бик матур була инде. Германиягә бик кеше күп бара. Юкка гына әйтмиләр инде Берлин, ул Европа үзәге дип. Анда декабрь айларында 5 миллион туристка якын кеше килә яңа ел кушаларга. Иң бюджет вариант Санкт-Петербургтан Финляндияга автобуска барып кайтырга, Казандан Чехияга җип килергә, ашау буенча да, яшәү буенча да Чехияда бик кыйммәт түгел инде. Германия кыйбатрак, анда Австрия тагын да кыйбатрак. Луиза, менә яшерен батырын түгел, 2 елга якын бергә эшлибез. Кабаклы манты, кабаклы пешмаклар вәгъдә итәсен, кашан ашыйбыз аны. Бүген өстәвенә итле рулет вәгъдә Хәзер итте. тамашачылар алдында син ялганчы булып каласың. Манты ашаткан бар, хәтта тамашачылар үзләре дә күрде. Итле рулеты да булыр, нәкъ менә хәзерге минутларда миннән видеозма ашсы остасыннан итле рулет. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларым. Без бүген бик гади генә иттереп, ит белән кыярдан тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә ит кирәк булыр, кыяр һәм инде соусын ясар өчен горчица, бал һәм инде соя соусы. Менә шулай тыйдык. Хәзер инде безгә соус ясарга кирәк булыр. Соус өчен әз генә бал алабыз. Һәм соя соусы салабыз. Горчицаны иткә шулай әзрәк сөртеп чыгабыз. Һәм инде бал белән сояны да шулай сибеп җибәрәбез. Кыярны 4кә бүлдек. Һәм инде ит эченә кыярны куябыз да рулет кебек терәбез. Табага әз генә май салабыз. Градуслы мишкә кайнар миш. Инде без аны 15 минутка хәзер куябыз. Менә хөрмәтле тамашачылар, шундый тиз арада бик җиңел әзерләнә торган тузлы кыяр һәм иттән тәмле ризык әзерләдек. Ашларыгыз тәмле булсын. Һәрберегезгә дә исәнлек, саулык, матур тормышлар, гаилә бәхете телим. Исән сау булыгыз. Мин ышанам. Килер ул. Бәйрәмнәр килер. Киләсе каникулларда табигать әкияти матурлыкка ия булыр. Урманнарда йөрү өчен иң мөһиме һава торышы уңай булсын. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Манзара тапшыруы үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Яндекс погода мәгълүматы буенча бүген көньяк-көнчыгышта чыгышта алмашдучан булытлы һава. Республикабызда антициклон тәэсирендә һава шартлары уңай саклана. Температура шактый төшә, кайбер районнарда төнлә урыны белән 25 градуска кадәр җитә. Көньяк-көнчыгышта көндез 10 градус суык.
Татарстанның төньягы Әгерже, Минзелә, Менделеевскида аз болытлы һава саклана, 12 градуска кадәр салкын. Декабрь аеның бу көннәрендә һава шартлары үзгәрми диярлек. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелми, җил көньяк көнчыгыштан талгын. Көньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн кояшлы булачак, 8 градуска кадәр суык. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аз болытлы һава. Температура -10 градус. Халык сынамышларына ышансак, әгәр дә иртән агачларга бәс төшсә, икенче көнне аяз һава көтеләр. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава көтелә, 9 градуска кадәр суык, көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Урамда буран кутырганда да аларның өйләрендә үзеңне җылы яктагы кебек хис итәсең. Барысына да уңган Хуҗабикә сәбәпче. Гөлләр үстерергә яратучы героебыз Диләрә Радионова өйеннән гөл бакча ясаган. Сездә дә мондый теләк туган икән, чираттагы видеоязманы карарга киңәш итәр идек. Әнинең әнисе белән әтисе картина ди торган игендә, аларның тоже менә шул хәтле бакчалар матур ия. Күршеләрдә чынлап та теге белмим ул вакытларда нишләп әйбер үстермәгәннәрдер, менә карлыганнар бит инде аны бер утыртасың да үсә бит инде, карыйсы юк. Әни чиләкләп күчтәнәшкә карлыган үзе җыеп, алып барып менә күршеләргә өләшә торган ия. Бакча үстерү осталыгы Диләрә ханымның нәселеннән үк килә икән. Бүген без өй эчендәге гөлләрне генә күрербез. Урам бакчасы турында сүзне икенче юлга калдырабыз. Ташландык урынны гөл бакча итүче кеше ул. Сире тырышлыкта да, әмма кулдан да киләдер. Кичкенәдән кулына да, күңеленә дә йоккан бит бу шөгыль. Чишмәдән су ташып, яңгыр сулары җыеп, менә шушы бакчаларын үстерә торганнары. Кичкенә генә алма коелып төшкәнне шәйгә алып кереп сала башлыйлар, яллар менә шундый теге кызык, аның шалканы үстерәдер бабай. Андый шалканны минем бер дә ашаганым юк, менә ничә ел яшәп дигәнде. Диләрә ул табигатьне миңа караганда да ныграк ярата. Мин бит табигатьне булган табигатьне генә яратам. Ә ул табигатьне ясый. Менә гөлләр үстерә, менә безнең кыш буена шушылай үй içinde безнең гөлләр үсеп тора. Ул каян табып бетерә торгандыр ул гөлләрне, ничек үстерә торгандыр, мин аларны белмим дә, белә алмыйм да, минем башымда җитмәй. Иң гаҗәпләндергәне гөлләр арасында берни булмагандай тыныч кына лимоннар үсеп утыра. Икенче тәрәзә төбендә лайм. Әмма лимоннары да үзгә бит. Мондый зурлыктагысы безнең кибетләрдә табылмас. Аның ботаклары да бәләкәй генә иде. Ну, гел җимеш бирде ул. Гәрә инде аны дусларына да алып баргалады, аны ышанмадылар да. Үсәлми бу дип. Ну, миндә аларның фоторәсемнәре бар, үсеп утырган. Алар әлбәттә күчкә генә күтәреп торалар, мин аларны бәйләп куям инде. Әгәр дә лимонны кырып, теләсә куя салсаң, туңган лимонны, аның файдасы күбрәк тә икән. Без бит инде ашый башлыйбыз да, аның яртысын ыргытабыз, теге кискән лимон бозыла тиз дигәндәй, балга песиккә генә салмасаң. Шуңа күрә мин хәзер күбәеп кетсә лимоннар, тотам да туңдыргычка туңдырам инде. Бу йортта гөлләр генә түгел, башка җан ияләре дә үз урынын тапкан. Бу Люси дигән безнең дустыбыз инде. Бу бик матур, акыллы этләр 90 төрле исне сизәләр, әйме? Һәм 90 сүзне аңлыйлар. Менә бу безнең эт бәбиебез 90 төрле татар сүзен аңлый. Кил, кит, ят, әйдә, менә татар теленә этләргә укытучы итеп куеп була. Бар.
Sağlarmısınız, hürmetlerimiz. Efirde manzara topşuruğu biz öz işimizin devam etemiz. Bugün 26 dekabr, yanı yıla kadar ne bari 5 gün 5 tün kaldı. 2019'nu siz neydi hisler bilen uzatasız? Bu yıl yaptığı vakıgalarga boy buldu mu? Bu sıralarga cevap verip kilesi yılga maksatlar koyar vakit җитте. Jadid Fest'ta şen tatar atmosferası tudurulgan. Munda kelgen bir kişi de bir taraf kalmayacak. 57-ci көрүнүш, 1-ci kadr, 1-ci dubl. Gittik. En büyük variant Sankt-Peterburg'dan Finlandiyaga avtobusdan barıp qaytırga, Kazan'dan Çexiyaga, Ejiptiyerge. Яңа ел позитив эмоциялар, бүләкләр һәм матур хатирәләр белән бер рәттән артык калорияларга да соранланмый. Ник искә төшердең. Бәйрәмнәрдә сәламәтлеккә зыян килмәсен өчен нәрсәне истә тотарга кирәклеген сәламәтлек сәхифәсендә ачыкларбыз. Яңа елга санаулы көннәр калып бара. Бәйрәм көннәрендә дөрес туклануга игътибар кими. Әмма организмыбыз баш күтәрә алуын онытмыйк. Рәхәтләнеп бәйрәм иткән җирдән уң як кабырга асты авырта башлады ди. Яңа елны үзәк өзгеч авырту белән каршы алмас өчен сезгә холецистит турында белеп тору зарур. Холецистит билгеләре: майлы, кыздырылган ризыклар ашаганнан соң уң як кабырга астында авырту, кысасы килү. Организмыбызга күз салык. Мин сезгә менә шушындый макет карарга тәкъдим итәм. Күрәсез, безнең уң якта бавыр урнашкан. Аның янәшәсендә ут эшкәртеп чыгара торган ут куыгы бар. Ул менә яшел төстә. Ут суы майлы ризыкларны эшкәртү функциясын башкара һәм аны 12ле эчәккә кудыра. Бәйрәмнәрдә артык күп майлы ризык ашау сәбәпле ут суы ут куыгына җыела, туплана һәм ризык кабул иткәндә атып чыгара. Ут озак торганга күрә ут ташлары барлыкка килә. Ут куыгы кыскарганда бу ташлар ут куыгы муентыгында, ут куыгы юлларында кысылып калырга мөмкин. Монда инде хирургия ярдәменнән башка булмый. Төп киңәш: бәйрәм көннәрендә сәламәтлегебез турында онытып, артык күп ашарга ярамый. Һәм гадәти көннәрдә дә майлы, кыздырылган ризыкларны читләтеп үтәргә тырышыгыз. Көненә 4-6 тапкыр аз-азлап ашагыз. Үзегезне саклагыз һәм сәламәт булыгыз. Татарстан Яңа гасыр каналы да тамашачылар өчен бүләк әзерләде. 31 көн эшләми. Безнең бүләк ул әлбәттә иҗат җимеше. Мәхәббәт хакына фильмын сез бик тиздән күрә алачаксыз. Әлегә ул бүләкнең мотор тышын тәкъдим итәбез. 57-ci көрүнүш, 1-ci kadr, 1-ci dubl. Gittik. Мәхәббәт хакына. Яңа гасыр каналында Яңа ел бәйрәмнәреннән соң тәкъдим ителәчәк фильмның исеме шундый. Ул Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча төшерелә. Музыкасын композитор Зөлфәт Вәлиуллин иҗат итә. Режиссеры Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Нурания Жамали. Темасына килгәндә, мәхәббәт темасы, рәсмә менә яшьләр әз генә юк нәрсәне дә зурайтып, бер-берсен кичерә алмыйча зур ялгышлыклар эшлиләр. Менә шул ялгышлыклар булмасын дип төшерелгән фильм бу. Бераз гына үрнәк алып шулардан үзләренә гыйбрәт алып, шул ялгышлыкларны кабатламасыннар дип. Актерларның кайберләре тамашачыга театр, телевидение аркылы таныш булса, кайберләре өчен фильмда катнашу беренче тәҗрибә. Төп рольләрнең берсен медицина университетының 3нче курс студенты Әдилә Нәбиуллина башкара. Бер халәттән икенче халәткә чыгырга авыр булды миңа. Чөнки син бер халәткә генә үзеңә настрой бирәсең, аннан соң икенчегә күчергә әллә ничек күчә алмыйсың, шул халәттә каласың. Ә менә Фәннур Фатыйховның клипларда төшкәне булган. Ул да хисләрне дөрес бирә алдыммы, тамашачы ничек кабул итер микән дип борчыла. Якыннар ничек кабул итәчәген сериал чыкканнан соң беләчәкбез инде. Кемләндер бәлки ярләшергә туры килер, кемнәрдер җылы кабул итәр. Фильмны ноябрь башында төшерә башлаганнар. Эшләре инде төгәлләнгән дә булыр иде, тик табигатьнең режиссерга буйсынмавы мачаулый. Кызганыч шул. Кар юк, менә яңа ел фильмын карсыз төшерү бит инде күңелле хәл түгел. Бер безнең кар
епшік қар болғаны, яуып тұрғаны көресі келе, ябалақ қар яуғаны көресі келе бетінде әйме. Шуңа көре, менә білмейм, күтәбіз инде қар яуғанны. Кастинг ясалган, актерлар бар, төшерү урыннары билгеләнгән, фильм өчен кирәк-яраклар табылган, эшләр гөрләп бара. Әмма кайбер кешеләр ярдәм итмәсә, буларның берсе дә булмас иде. Фильм төшерү кебек җаваплы эштә продюсерларның булуы зур роль уйный. Нурания Җамали, эшмәкәрләр Равила Шайдуллина һәм Миләүшә Сәләхетдиновларга бик рәхмәтле. Бу миңа беренчедән менә моны бөтен халык, бөтен илдәге генә түгел, дөньядагы безнең халкыбыз карый. Мин шуннан, менә шушы халыкка мин дә әз генә булса да, минем дә бит өлешем керә дип шуңа мин сөенеп яшим. Геройлар мәхәббәт хакыннан нәрсә эшләргә әзер. Фильмны без Иске Яңа елда Яңа гасыр каналында күрә алачакбыз. Бүләгеңне әзерлә, матур итеп тапшыр дигән сүзләренә бер өстәмә кертәсе килә. Аны әле матур итеп төрә дә белергә кирәк икән. Сайлыйсың, аласың, төрәсең, тапшырасың, аны алмау гына җиңелрәк түгелме соң? Киләсе видеозыма карыйк, бәлки бүләк төренең бер авырлыгы да юктыр. Элек балаларны әти-әни сүзен тыңламаган өчен пычмакка бастыралар иде. Кайыш, кычыткан, шыбык, кубанда. Хәзер нинди җәзалар кулланалар икән? Аның хакта кунагыбыз психолог Султания Гатауллина белән сөйләшербез. Султания ханым, саумысыз, хош килдегез. Саулармысыз? Исәнмесез. Менә бу пычмакка бастырулар әле дә актуаль микән? Ул гаиләләрдә һәрбер гаиләнең үзенең битендә җәзага тарту ысуллары бар. Һәрбер гаиләнең бүләкләү ысуллары бар инде. Нәрсә өчен, ни өчен икәнен һәрбер гаилә үзе пычмакка бастыруда бар. Кайыш та бардыр инде, ул барысы да бардыр инде. Аның дөресен генә әйткәндә, һәрбер гаилә үзенчә. 21 гасырда кайыш куллану дәрәҗәдә дөрес икән? Дөрес түгел инде ул. Ул физик җәзага тарту баланы гомумән дөрес түгел. Физик җәза бирергә кирәкми балага. Иң элек җәза биргәнче баланы гаиләдә кагыйдәгә өйрәтергә кирәк. Гомумән балага җәза бирү дөресме һәм әлеге җәзаларны җәза бирү ул бит ул тәрбия чарасы булып тормый. Җәзаны аны ничек бирергә мөмкин? Гаиләдә иң элек җәза биргәнче әйтеп торам бит. Кагыйдә булырга тиеш. Ярый ярамый. Правила поведения диләр инде аны. Гаилә эчендә, йортта, аннарысын урамга чыккач, транспортта, төрле җирләрдә бала кагыйдәне белергә тиеш. Әгәр дә инде ул шул куелган кагыйдәләрне боза икән, ярамаган эш эшли икән, бу вакытта сәбәбен аңлатып кына җәза бирергә кирәк. Алайса менә шул кагыйдәләрнең башлангычына көчик, ул кагыйдәләр белән гомумән баланы кайчан таныштыра башларга кирәк? Тугашта таныштыра башларга кирәк. Бала белми әле дип без бит инде аңа теге баланың иреген чикләргә бер качан да ярамый. Бала бит инде ул теге зуррак пространство булган саен йөгереп, карап, тотып карап, иснәп, барысында күреп, белеп эшләргә тиеш үсә. Аның акыл үсеше, инде теге күз аллап аңа алу үсеше, ишетеп аңа алу үсеше, слуховое восприятие, зрительное восприятие дип инде без андырсын әйткәндә. Һәм инде тоемлап карап, тотып карап, аңын үстерү дигән нәрсә бар. Шуннан чикләргә ярамый менә бу очракта инде. Ул җәза бирү бит кайбер очракта менә бер дә юкка балага җәза бирәләр. Я берәр уенчыгын ватса, уенчыкны алып бирдең икән, баланың белән уйнарга тиеш, ватырга тиеш. Чөнки без алып бирдек тә, ул бит инде сервантта торга тиеш түгел. Бар шундый балалар бөтен уенчыкны да ваталар. Бала курка. Аны менә тәрбияви чара итеп кулланырга ярыймы шул җәзаны? Менә бер уенчыкны ватты, аңлаттың, бу уенчык ватыр өчен алынмаган, аны уйнар өчен алынган. Аны бит әле теге уйнар өчен алынган дип балага алып бирдек тә, мә уенчык сиңа дип. Аны бит өйрәтергә кирәк. Иң элек уенчык белән баланы өйрәтергә кирәк, ничек уйнарга. Аны бит машинаны булай гына теге этеп җөреп кенә түгел. Һәрбер уенчыкны алган вакытта иң элек баладан сорарга кирәк, кирәкме ул аңа, ошыймы ул аңа, юкмы ул аңа. Аларга бөтен нәрсә кирәк. Аларга кибеткә барганда кирәкмәгән әйберләрне бит кирәк. Сез кибеткә чыкканчы бала белән сөйләшеп куярга тиеш. Менә безнең бүген шуны алабыз, сиңа нәрсә кирәк? Менә шуны ала алам. Калганын инде икенче вакытта. Анда акча юк дип балага бит инде без бүген мөмкинчелек юк. Кибеткә барганчы бала белән иде сөйләшү үткәрергә кирәк. 3 яшьлек балада яны 2 яшьлегенә дә аны сөйләргә кирәк. Менә ничек аралашабыз бер-беребез белән. Уллар, бала белән дә шулай аралашырга кирәк.
Біз бүгін... Неше әйбір алабыз, шуларын алабыз. Менә без шуны алабыз бүгін, шуны. Менә сіз ақша юк деген әйбірін әйтмеске керек, мөмкинчелек юк Безнең деген акчабыз шуның фикерегез бар. кадәр генә. Аннан соң баланың шундый подсознаниесында дип әйтеп инде, үз аңында шундый нәрсә кала, юк дигән нәрсә. Гомумән баланы акча төшенчәсе аны эшләү, табу, туздыру мәсьәләләре белән ничә яшьтән таныштыра башларга кирәк? 5-6 яшьтән. Баланы акча туздыру, эшләү мәсьәләсен 5-6 яшьтән өйрәтергә була инде, таныштырырга була. Яшырын батырын түгел, біз олылар да кайбер вакыт кагыйдәләр бузабыз, балалар турында әйтәсе дә юк. Менә кагыйдә бузылган очракта нинди жаза бирелергә мөмкин? Мәсәлән, шундый хәзер тенденция дип әйтергә кирәк бар. Әти-әниләр телевизор караудан, аннары уеннардан, төрле телефоннарда, планшетларда утыруны тыялар, шиклиләр. Менә бу ни дәрәҗәдә дөрес? Анысы дөрес. Әгәр дә баланы җәзага тартасың килә икән, аның шул әйберен алырга кирәк, нәрсә белән яратып шөгыльләнә. Бер азга шуны кичектереп торырга кирәк. Аннарысын кагыйдә куйганнан соң, без бит әле үзебез дә кагыйдәләрне тотып бетермибез, дөрес. Без бу очракта сөйләшеп куйырга тиеш алдан, нинди очракта нинди җәза бирелә. Әгәр дә үзебез дә кагыйдәне бозабыз икән, димәк, ул кагыйдә безгә дә кагыла. Без аны үзебез дә үтәргә тиеш. Менә шул очракта гына гаиләдә бер-береңне аңлау, бер-береңне тыңлау һәм инде җәза бирү дә кирәк булмаячак. Дөресен генә әйткәндә, әгәр дә кагыйдәләрне тотып эшләсәк. Барыбыз да, әти дә, әни дә, гаиләдә ничә кеше бар, һәммәбез дә без аны тотырга тиеш. Һәм балалар аны күрә, сизә һәм сиңа шуны әйтәләр. Син дә утырасың бит телефонда көне-төне дип. Баланы сүз белән... Бу сезнең өйдәге диалог бугаймы? Баланы сүз белән тәрбияләп булмый. Баланы үзеңнең эшең, үзеңнең кылган гамәлең белән генә тәрбияләп була. Мин аны инде гел әйтәм, монда килгәч тә әйтәм. Шуның өчен үзебезгә күбрәк игътибарлы булырга кирәк. Әйткән эшне үтәргә тиеш. Мин сиңа җәза бирәм дигәч, әйтелгән икән, димәк без аны шул ук вакытта үтәргә тиеш. Инде анда алдагы көннәрдә нәрсәдер бала эшләгән икән, бу очракта җәзаны уже бирергә кирәкми. Әңгәмәне төгәлләр өчен бик яхшы нокта миңа калса. Менә әйберне кадерләр өчен ничек өйрәтә башларга кирәк? Әйбернең кадерен белергә, баланы кече яшьтән өйрәтә башларга кирәк. Бүләкнең кадерен белергә. Нинди генә бүләк булса да, ул аны кадерләп тотарга тиеш. Без бит инде үзебез дә кай вакытта кеше килгәннән соң, бүләк биргәннән соң, миңа нәрсәгә кирәк инде бу? Без аны уйлыйбыз, бала аңламый, ишетми дип. Шуның өчен баланы һәрбер нәрсәгә сакчыл карашка өйрәтергә кирәк. Димәк, нәрсә генә дисәк тә, башта тәрбияне үзеңнән башларга кирәк. Үзебездән башларга. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Якынлашып килүче яңа ел белән сезне. Яңа еллар белән сездә уңышлар. Бездә кунакта психолог Султания Гатаулина булды. Һәм ни дисәк тә, иң яхшы тәрбия ул безнең үрнәк. Шуны онытмыйк. Һәм безнең үрнәк ул иң яхшы бүләк. Без аларны һәр бәйрәмгә китәбез, үзебез дә ясыйбыз, бүләк итәбез. Әйе, сүзебез бүләкләр хакында. Календарда аларга багышланган көндә бар икән әле. Бүләкләр көне безгә Англиядән килгән. Бөек Британиядә Раштуа бәйрәменнән соң икенче көнгә калган ризык тәм-томнарны тартмаларга салып, мохтаҗларга бүләк итеп ләшкәннәр. Икенче бер чыганакларга күз салсак, Раштуа бәйрәменнән соң калган буш бүләк тартмалары өйгә тарала. 26 декабрь календарда тартма көне, соңыннан бүләкләр көне булып китә. Әлеге бәйрәмнең тулы тәрҗемәсе. 26 декабрьдә эшмәкәрләр дә үзләренең эшчеләренә Раштуа бүләкләр ясаган. Кайберәүләр бүләкләр бәйрәме шуңа нигезләнеп тарихка кереп калган дип уйлый. Күп кенә илләрдә, халыкларда бу бәйрәм ничек барлыкка килде икән дигән сорау уйга да кереп калмый. Алар бары тик бу көнне якыннарына, дусларына, хәтта таныш булмаган кешеләргә дә бүләк ясыйлар. Һәм бу көнне ял итәләр. Россиядә исә ял итмәсәләр дә бүләкләр ясыйлар. Хәзер аларның нинди генә төрө юк. Иң мөһиме, син аны ничек бүләк итәсең. Гап-гади әйберне дә кызыклы, матур итеп тапшырырга була бит. Шуны истә тотсак иде. Бүләк бирү өчен ниндидер бәйрәм дә, көн дә кирәкми. Сезнең бер елмаюыгыз, татлы сүзегез дә кемгәдер зур бүләк булырга мөмкин. Петербург шәһәренең архитектурасын хәтерләтүче урамга сәяхәт кылырга чакырабыз. Казанның тарихи үзәгендә урнашкан Өлешә җәяүле урам турында Лилия Гыйзатуллина сөйләр. Лилиягә сүзне биргәнче, бу урамның иң яхшы ягын ассызыклыйсым килә. Урамның башында һәм азагында Казан метросының 2 станциясе урнашкан. Тукай мәйданы һәм Сукно биснәсе. Бүген без сезне Казанның тарихи үзәгенә истәлекле урыннарның берсе Петербург урамына чакырабыз.
17 гасырда хәзерге Петербург һәм Бутлеров урамнары башында кирпеч заводы төзелгән. Шуңа күрә кирпеч урамы исемен йөрткән. 1717 елда биредә Георгий чиркәве төзелә һәм урамга да аның исеме кушыла. 1930 елларда урамга инкыйлабчы Яков Свердлов исеме бирелә. Бары тик 2000 еллардан гына урам хәзерге исемен йөртә. Казанның 1000 еллыгына әзерләнгәндә Петербург хакимияте ярдәмендә әлеге урам төзекләндерелә. Петербург шәһәрендә Казан урамы бар икән, нигә әле Казанда да Петербургны булдырмаска ди. Урам бүген чыннан да әлеге шәһәрне хәтерләтә. Стильләштерелгән күперләр, Петербург каналларын символлаштыручы җәяүлеләр урамы, архитектура алымнары барысы да Петербургны хасил итә. Урам Лев Гумилевка куелган бюст белән башланып китә. Ул күренекле язучылар Анна Ахматова һәм Николай Гумилев гаиләсендә туган. Лев Гумилев төрки халыкларының нинди зур һәм бай икәнлеген күрсәткән күренекле тарихчы. Петербург шәһәре иң беренче саклагыч фронт буларак төзелә. Шуңа күрә урамда пушкалар да куелган. Әлеге һәйкәл Екатерина II Казанга килү хөрмәтенә куелган. Шәһәргә ул Тверь дип аталган ишкәкле зур көймәдә килә. Әби патшага Казан шул хәтле шул, хәтта көймәсен казанлыларга бүләк итеп калдыра. Әмма кызганыч янгын вакытында ул юкка чыга. Урамның җәяүлеләр өлеше ротонда белән төгәлләнә. Аның эчендә Россиянең бөек шәһәрләре Казан һәм Петербургның дуслыгын гәүдәләндергән истәлек тактасы саклана. Петербург урамында туган авылым комплексы да бар. Монда татар халкының көнкүреше, фольклоры белән танышырга мөмкин. Шәһәребезнең иң матур һәм зәвыклы бинасы да әлеге урамда урнашкан. Бу Әкият Курчак театры. Урам Дон аллеясы белән тәмамлана. Монда тарихи трамвай вагоннары, хәтер тактасы һәм сөю агачы куелган. Елның соңгы атнасының иң актуаль сорауларының берсе, яңа елны кая каршы аласы? Башлады инде. Жавап бирәбез. 2020 елны туган илебездә каршы алырга җыенабыз. Сәяхәтләр исә төшләр белән видеоязмада гына булачак. Һәр елны 31 декабрьдә без дуслар белән мунчага йөрибез, күп итеп салат ясыйбыз, чыршы карарга барабыз, президент котлавын көтәбез, курантларның сукканын саныйбыз. Ни өчен? Чөнки булар барысы да яңа ел бәйрәменең аерылгысыз элементлары. Традициясе шундый. Быел әлеге системадан бераз тайпылырга телисез икән, чит илләргә юл алыгыз. Ә юнәлешне дөрес итеп сайларга туризм буенча белгеч Руслан Шәһиев ярдәм итәчәк. Мин ял төшләрне ике төркемгә бүләр идем. Кайберләренә яңа ел рухы кирәк, алар инде Европа илләренә күбесенчә баралар. Икенче төркеме кемгә диңгез кирәк, кемгә кояш кирәк, җылы кирәк. Алар инде Индия, Вьетнам, ләкин Таиланд илләренә баралар. Кемнең акчалары күбрәк, Доминикана һәм Куба илләрен сайлыйлар. Индиягә инде виза ясарга кирәк, кем тизрәк китә, алар Вьетнам белән Таиландка баралар. Анда да 31 январь салют, бәйрәм, пляжда, пальмалар арасында кемдер шулай каршы алырга ярата. Ә калган илләрдә бөтен Европаны да алсак, декабрь айында бөтен Европада матур, чөнки аларның иң мөһим бәйрәме ул Рождество. И шул Рождество бәйрәменең рухы январь айына кадәр бара инде. Австрия инде классик яңа ел бәйрәме, әкияте кебек бәйрәме кебек, Шестапыкта 12 гасырда төзелгән замокларында бик матур. Ул замоклар эчендә ярминкалар ясыйлар, базарлар ясыйлар, фейерверк салютлар, бик кызык, бик матур була инде.
Германияда бик кеше күп бара. Юкка гына әйтмиләр инде Берлин, ул Европа үзәге дип. Анда декабрь айларында 5 миллион туристка якын кеше килә Яңа ел кушаларга. Иң бюджет вариант Санкт-Петербургтан Финляндияга автобус белән барып кайтырга, Казандан Чехиягә җип килергә, ашау буенча да, яшәү буенча да Чехиядә бик кыйммәт түгел инде. Германия кыйбатрак, анда Австрия тагын да кыйбатрак. Суыт бәлки қарда явар. Соңгы вакытта син һава торышын алып баручы хезмәттәшләребезнең вазифаларын да үз өстеңә ала башладың. Хәерлегә булсын. Төньяк-көнбатыштан талган җил исә, термометр баганасы күтәреләме төшәме икәнен хәзер төгәл белдеребез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Манзара тапшыруы үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Яндекс погода мәгълүматы буенча бүген көньяк-көн чыгышта алмашдучан болытлы һава. Республикабызда антициклон тәэсирендә һава шартлары уңай саклана. Температура шактый төшә, кайбер районнарда төнлә урыны белән 25 градуска кадәр җитә. Көньяк-көн чыгышта көндез 10 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзелә, Менделеевскида аз болытлы һава саклана, 12 градуска кадәр салкын. Декабрь аеның бу көннәрендә һава шартлары үзгәрми диярлек. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелми, җил көньяк-көн чыгыштан талгын. Көньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта көн кояшлы булачак, 8 градуска кадәр суык. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аз болытлы һава. Температура -10 градус. Халык сынамышларына ышансак, әгәр дә иртән агачларга бәс төшсә, икенче көнне аяз һава көтеләр. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. 9 градуска кадәр суык, көн чыгыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Таудан шу, тимер аякта йөрү, хоккей уйнау, салют аттыру ул кышның һичшиксез иң күңелле мизгелләре. Ләкин сакланганны саклармын дигән. Шул уңайда без бүген кунакханәдә табиб-травматолог Рәмзия Самигуллина Рауил кызы белән әңгәмә корырбыз. Рәмзия Рауиловна, исәнмесез, хуш килдегез. Исәнмесез. Исәнмесез. Шунда кыш көне нәрсәдән сак булырга кирәк? Сезгә менә нинди хәтләр белән киләләр? Кыш айы үзенең матур карлары, биек таулары белән матур булса да, ул үзенең травмалары белән дәгән бик бай. Ватрушкада шу, шанада шу, конькида шу, төрле тән җәрәхәтләре алырга мөмкин балалар. Сунулар, имгәнүләр, растяжение кебек әйберләр белән дә безгә бик күп мөрәҗәгать итәләр. Менә булар булмасын өчен сездән киңәшләр. Ничек сакланырга, нәрсәгә игътибарлы булырга кирәк? Өйдә утырырга. Юк, өйдә утырырга кирәк түгел, өйдә утырып саф һавада кирәк бит. Саф һавада кирәк, табигатьнең матурлыгы белән дә хозурлана белергә кирәк. Без травматологлар батутларда сикерүне бик тыябыз, һәм ватрушкада йөрүне бик тыябыз. Чөнки батутта сикереп, ватрушкада балалар шуалар икән, анда компрессионный перелом позвоночника барлыкка килә, бу үзенең артыннан бик күп последствиялар дип әйтгәндә алып килә. Шуңа күрә без ватрушкада шуырга рөхсәт итмибез. Менә иң куркынычлы, иң анычлы ул инде умыртка сөягенең җәрәхәтләнүе. Аны бит әле аңлап та булмый. Бала менә берәр нәрсә була калса, балаларга килсәк инде. Ул авыртты дип әйтә дә бетте. Син аңламаска да мөмкинсең. Менә иң беренче чиратта нәрсәләр эшләргә кирәк? Чөнки әле беренче ярдәм анда инде табибларга барып җиткәнче күпмедер вакыт үтә бит. Компрессионный перелом булганда, последствия травм получается ул үзенең 5-нче ноктасына дигәндә күтенә җыгыла һәм аркасына плашма җыгылырга мөмкин. Бу очракта шиткә калдырырга ярамый, врачка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәм әгәр дәгән баланың җыгылган очракта сулышы тукталы бала икән, суларга авыр булып китә икән, баланы утыртырга ярамый. Аны арткы сиденьена машинаның, либо алгы сиденьен артка җибәреп, шул яткырып кирәк.
Утыртыра бер очракта дагы ярамый. Менә һичшиксез анда билгеләнмәгән урыннарда, ватрушкада, чанада шу ул катгый рәвештә тыела бит инде. Ә бит бар урыннар махсус шуның өчен ясалган, таулар махсус шуның өчен ясалган. Аларда да менә йөрү куркынычы бармы? Аларда йөрергә рөхсәт бирәбез, ләкин балалар бит алар шук. Бер артлы паровоз ясап шуыра рөхсәт бирмибез. Алар паровоз ясап төшәләр, тау үзләренең алдагы булган агач кисәген, боз кисәген күрмиләр, җыгылалар. Җыгылганнан соң алар дөрес итеп җыгылмыйлар. Һәм ушиб, растяжение, перелом шикелле аяк кулларын сындырып мөрәҗәгать итәләр. Менә шул ушиб растяжениеларга килгәндә без күп очракта аларны үзебезне дәваларга күнеккән. Кемдер салкын куя, кемдер киресенчә җылыта, кемдер төрле майлар, маҗлар сөртә. Менә шул юнәлештә берәр киңәш бирсәгез иде. Ушиб растяжение бер кашандагы җылытырга ярамый. Аяк кулны җылы суга тыгарга ярамый. Ул очракта отек дибез, аяк кул зурая. Зураерга ярамый, наоборот. Растяжение ушиб булганда ул күпмедер билгеләнгән. Мәсәлән, бала җыгылды, ой авырта дибез. Ул ушиб растяжение булган чакта билгеләнгән вакыттан 10-15 минуттан соң авыру кими. Һәм отек үсмәсен өчен через сөлге аркылы берәр материал аркылы без суык куйра кушабыз 10-15 минутка кадәр. Әгәр дәген авырту кимеми икән, бу очракта врачка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Растяжение ушиб булган очракта дагы алар билгеләнгән дәрәҗәләргә беренче, икенче степеньнәргә бүленәләр. Бу очракта степеньгә карап без покой назначать итәбез. Дөресрәге гипслап кайтарабыз 10 көнгә. Димәк, андый тартылулар һәм инде авыртулар булганда да җылыта торган майлар, маҗлар сөртергә кирәк түгел. Ярамый. Рөхсәт ителгән урыннарда да инде чамасын белеп йөрү генә кирәктер. Әйе, менә шулар белән аңлашыла. Хәзер безнең башлана инде тыдыш, салют аттырулар. Менә әйе, алар нәрсәсе белән үзебезгә зыян китерергә мөмкин без. Салютлар алар бик матур итеп аталар, төрле утлар яна, әйе, килешәм. Ләкин билгеләнгән урыннарда гына атырга кирәк. Һәм 14 яшьтән югары балаларга гына салют аттырга рөхсәт ителә. Үзенә түгел, менә кабызып җибәргә улылар белән дип әйтәм. Улылардан башка кабызырга ярамый. Карап торучы улы кеше булырга тиеш. Менә салют атканда да җәрәхәтләр алырга мөмкиннәр бит инде. Мөмкин. Алар да нинди җәрәхәтләр ул? Күзгә киләдер инде күбрәк зыян. Күбесенчә күз җәрәхәтләре барлыкка килә. Шартлау матдәләре күзгә керә. Ул очракта офтальмологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Безнең очракта пешүләр булырга мөмкин, бит, кул пешүләре. Шартлый торган матдә шартламый, яки кабызды дагы ул җаракка китте. Ул шартламады. Балаларга бит кызык, барып карарга кирәк. Ник шартламады ул? Аны бер очракта дагы барып карарга кирәк түгел, шартламады икән. Кар атырга дагы 15-20 минуттан соң янына барып карарга кирәк. Кар атырга дагы исүндерергә кирәк. Яңадан шартлатасың икән, ул үлемгә дә китерергә мөмкин. Иң куркынычлы да. Шуңа күрә сакланып кына менә бу көннәрне үткәреп җибәрик. Яңа елга теләкләрегез һәм киңәшләрегезне дә җиткерсәгез иде. Һәр баладагы сау сәламәт булсын, имгәнмик, матур итеп яңа елларны каршылыйк, сәламәт булыйк. Амин. Сез үзегез могҗизага ышанасызмы? Ышанам. Бик зур рәхмәт кунакка килгәнегез өчен. Эшегездә, тормышыгызда уңышлар теләп калабыз сезгә. Бездә кунакта табиб-травматолог Рәмзия Самигуллина булды. Кунагыз белән саубуллашып, Тинчурин театрындагы Могҗиза театр студиясе белән танышыйк. Көчле рух һәм ата-ана таянышы. Әлеге шигырьне 13 яшьлек Анель Имамиев әнисе белән бергә яза. Шушы юлларда аның тормышы, киләчәккә максатлары, хыяллары барысы да чагылыш таба.
Малай үскәч артист булырга тели. Бүгенге көндә шушы юнәлештә беренче әмма бик мөһим адымнарын ясый. Бу эштә аңа сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен оештырылган Могҗиза театр студиясе ярдәм итә. Бирдә ул алдынгы әзерлек ала һәм һөнәри белемнәр үзләштерә. Сәхнәдә ничек үзеңне каушамыйча әйбәт итеп тотырга, скороговоркалар да биргәннәр бар, әйбәт сөйләшер өчен. Һәр дәресне без зарядка ясыйбыз. 15 яшьлек Эльза Емикованы биргә театрга мәхәббәте алып килә. Кызның роле зур булмаса да, ул аны тырышып урынына җиткереп уйный. Мин театрны бик яратам, бик канәгать мин бу театр белән ошый. Могҗиза театр студиясе моннан берничә ел элек оеша. Ул «Во благо вместе» инициатив төркем ярдәме белән берлектә тормышка ашырыла. Әлеге проект сәламәтлекләре шикле булган балаларны социальләштерү, аларның сәләтләрен ачу өчен зур мөмкинлек. Баштарак балалар бер 15-ләп кенә иде килгәннәре. Аннан соң аларның бөтенесе дә гел йөри алмый. Алар то операциягә китәләр, то аларның бүтән эшләре килеп чыга. Без күбесен алырга тырышабыз. Күбесен бөтенесен дә алабыз аларның, ләкин аларны бүлеп эшләтергә кирәк була. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән шөгыльләнү беренче бурыч булып торса, аларны сәхнәдә үзләрен тотарга өйрәтү булса, икенчесе менә бу балаларны татар теленә өйрәтүдәген тора. Тукай шигырьләрендә урыс балалары яхшы иттереп ятлады, сөйләде, башкарды. Бу инде безнең педагогларыбызның дип әйтергә кирәк. Уңышы. Дәресләр атнага бер мәртәбә һәр якшәмбе оештырыла. Укытучылары профессиональ артистлар спектакль өчен биюләрне Салават Хәбибуллин куйса, баш режиссер автор вазифасын Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов башкара. Алар кәйфләре дә китә, аларның хәрәкәтләнү мөмкинлекләре була, сөйләү теле дә аңлашылмый күбесенең. Дауны кызыбыз да бар, ул бөтенләй сөйләшмәй, ул аңа кәйфе китсә аны тыңлатып булмый. Үзе бик шундай ярата инде, ул килеп сарыла. Һәрберсенә аерым бер мөнәсәбәт, аерым бер игътибар белән эшләнә инде. Әлбәттә, теге гади балаларга караган шикелле аларга нитеп булмый. Менә карап торасың, аларның күзләрендә шуга очкын ялтырап тора, аларның теләк зур, һәм алар бер-берсе белән бик яхшы аралашалар. Менә шуңа күрә күңелләребездә шул хәтле сөенеч, ата-аналарның да күңелләрендә сөенеч, балаларныкында йөзләтә сөенеч алар. Могҗиза театр студиясенең эшчәнлеге нәтиҗәле, әлеге проект дәвамлы булсын иде. 2019 елның соңгы җомгасында сезнең белән Илдар Кыямов һәм Гөлнас Рахматуллина булачаклар. Манзара тапшырын карамыйча калмагыз. Мөселманнар да милади ел исәбе буенча яңа елга керә. Исмәгыйль хәзрәт Биккинин елны төгәлләгәндә нәтиҗәләр ясау хакында сөйләр. Россия Ислам институты шәкертләре яшьләр бистәсе дигән проект эшләтеп җибәргәннәр. Алар һәр якшәмбе көнне Татарстан авылларында балаларга дини белем бирә. Дандыклы баянчы Фәйзи Садыйковның тууына 100 ел. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә мәшһүр музыкантны искә алдылар. Яшел Үзән районының Асинова бистәсендә урнашкан Сәяз Гыймаддинов исемендәге гимназия үзенең чирек гасырлык юбилеен билгеләп уза. Мәктәп белем шишмәсе генә түгел, учкыннары өчен туган оя да икән. Бу атнаның иң популяр җөмләсенә әйләнеп кайтсак, якынлашып килүче бәйрәмнәр белән сезне. Яңа елдагы очрашуларга кадәр яхшы ниятләр һәм грандиоз планнар белән керик 2020 елга. Бүген сезнең өчен Алмаз Гәрәев һәм Луиз Закиров эшләделәр. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин 31 декабрь көнне күрешербез, Алла бирсә. Шулаймы? Шулай. Син киләсеңдер бит? Киләм. Алла бирсә.